Benim singlim ota-babalarım bu neydi Tatarstandan ketken. Ivan Grozny kelip basıp algaç mında şukundurup aşana. Şukunmas üçün benim nesilim qoşup ketken menden. Көрәсең хәлле кешеләр булган. Безнең әткәй һәрвакыт сөйлидер ия. Балам без Казан ягыннан күчеп килгән татарлар дип. Мин татар, бөтен нәсел нәсәбем татар. Безнең авыллар бөтенесе татар. Элек инде искә алган вакытта безнең авылның кайберләре башкорт язылган. Бер вакытны бит мариларны да башкорт дип яздылар. Шундый заман булды Башкортстанда. Безнең татар халкы гомер буе үзе саклаган. Гомер буе кирәген биргәннәр. Гомер буе басып килгәннәр. Бер кашанда бетми. Татар халкы яши торган халык. Татар халкы эшли торган халык. Кемдер нәрсәдер басым ясаган икән, ул ярар дияргә мажыт. Күкешен күрсәтергә мажыт. Ярар сезнеке чабысын ди улаймы? Менә булай итеп йодрыгын күрсәтәчәк.